Һәм без дәвам итәбез. Менә төбәкләр турында сораган идек. Төбәкләрдән балалар килә аламы, төбәкләрдә адымнарның филиалларын ясап буламы дип. Һәм менә төбәкләрдән бер вәкил Иваново шәһәрендә, Иваново шундый урыс шәһәрендә, тарихи яктан күпчелек руслар гына яши торган шәһәрдә татар телен укытучы Гөлнара Шакирова. Ул шулай ук полилингвистика турында сөйләячәк һәм менә шундый Татарстаннан читтәге төбәктә татар телен укыту, татар телен өйрәнү өчен балаларга стимуллар булдыру турында чыгыш ясаячак. Гөлнара, сине күрүемә бик шатмын. Хәзер синең чыгышыңны көтәбез. Әгәр презентацияң булса, демонстрацияны куша аласың. Рәхим итеп, сүзне сиңа бирәбез. Хәерле көннәр. Сезне Иваново татарлары сәламли. Минем экранны барыгыз да күрәме? Күрәбез, әйе, рәхмәт. Экран күренә. Яхшы. Хәзер башлап җибәрәм. Башта үзем белән таныштырып узасым килә. Менә безнең мәктәбебез инде 93-нче елдан бирле эшли. Ул менә обновленный апгрейд узганнан соң татар мәктәбе Чебешләр цыплятки дип атала, татарская школа Иваново. Безнең Иваново шәһәрендә татарлар 10 меңнән артык. Шуңа күрә татарлар урыслардан соң бара, аннары инде Украина һәм башка халык, милләт халыклары. Шуңа күрә безнең автономиябез зур. Автономиябез күп кенә чараларда катнаша, алар телдә укыта, шулай ук милли чараларны да уздырабыз, һәм сабан туйлар һәм башка күп төрле чараларны, милли чараларны уздырабыз үзебезнең регионыбызда. Әйтеп үткәнемчә, менә 13 ел дәвамында Иваново шәһәрендә татар телен укытам. Үзегез белгәнчә, чит регионда урыс телле баланы стимуллаштыру бик авыр. Мәсәлән, менә син татар телен бар өйрәнергә, сиңа татар телен өйрәнергә кирәк дип, әтисе я әбисе бабайы китергән балалар бу. Һәм балалар гадәттә бу миңа нәрсәгә кирәк дигән сорау бирәләр бит инде. Чөнки урыс регионында татарча ни өчен сөйләшергә, нәрсәгә ул миңа дигән сораулар гадәти хәл. Һәм шул татар телен өйрәткәндә мин башка методиканы кулланам. Мин китаплар белән гомумән укытмыйм. Һәм бу еллар дәвамында укыткан арада мин үз тәҗрибәмне булдырдым. Чөнки минем сравнительная вот эта полилингвистика есть, так как я преподаю в Ивановском государственном университете русский язык. Һәм минем менә студентларым бары тик чит ил студентлары гына. Ул Африка, Азия, Вьетнам, Китай, Европа илләреннән һәм кайбер Ганна, Америка ягыннан да килүче студентлар. Аларның әлбәттә телләре төрле. Тик менә мин шуны аңладым. Әгәр дә син үз телеңне, әдәби телеңне яхшы беләсең икән, башка телләрне син бик җиңел өйрәнәчәксең. Һәм менә әгәр дә сөйләм телен беләсең икән, дөрес итеп сөйләшә беләсең икән татар телендә, сиңа бер нәрсә дә комачауламый башка телләрне өйрәнергә. Чөнки син телнең системасын беләсең. Шуңа күрә мин телне өйрәткәндә балаларга менә сез хәзер грамматиканы өйрәнәсез, хәзер сез хәрефләрне үйрәнәсез дип башламыйм. Чөнки чит региондагы балалар өчен стимул кирәк татар телен өйрәнергә. Ул бит алар өчен өйдә сөйләшеп үсә торган тел түгел. Алар өйдә дә татар телендә сөйләшмый, чөнки әти-әниләре Ивановода туып үскән. Аларның гомумән сөйләшерлек кешеләре юк. Әби-бабайлары гына кайчандыр менә Татарстаннан, Нижний Новгород, Астраханнан күченеп килгән монда эшләргә һәм калган. Шундый татарлар. Шуңа күрә күргәнегезчә менә татар китаплары бик күп татар теленнән, тик берсен дә мин дәресендә кулланмыйм. Һәрбер дәресем минем 3 сәгать дәвамында бара. Беренче сәгате ул әлбәттә менә
шундай патриотик яктан, милли, мәдәни яктан баланы стимуллаштыру, балага менә үзеңнең татар булуың белән горурлану стимуллары булсын өчен төрледән төрле презентациялар, видеолар күрсәтәм. Аларның мин татар, минем татар телен өйрәнәсем килә дигән менә шундый хисләрен булдыру өчен мин һәрбер дәрескә, һәр дәресемне презентация белән упаковываю, то есть каждый урок упакован полностью. Это видео, это презентация, это лексика, но не в большом формате, и это слова, которые нужно учить. Чөнки һәр көнне сез көн сайын диярлек 5-шәр, 10-шәр сүз өйрәнсәгез, сезнең өчен бу менә дигән стимул булыр, татар телендә сез яхшы сөйләшерсез дип, презентациялар, видеолар ярдәмендә алар ул сүзләрне бик тиз өйрәнә. Күргәнегезчә, менә фотографияларда балалар күп кенә чараларда катнаша, өлкәдә һәм менә башка регионнарга чыгып чыгышлар ясый. Алар үз милләте белән горурлана, шуңа күрә алар рус телендә үзләренең мәктәпләрендә бик матур иттереп презентовать итә ала үзләрен. Мин татар милләтеннән, мин татар телен өйрәнәм дип, алар үзләренең милли менә яктан белгечлекләрен күрсәтә. Менә чөнки күп кенә татар милләте вәкилләре үзенең, татар теле әйе, мин татар, минем әби бабаем татар дип кенә әйтә. Алар инде тарихи яктан да белә күп кенә фактларны, чөнки безнең дәресләребездә тарих, фольклор һәм башка моментлар кулланыла. Күргәнегезчә, безнең дәрестә менә балалар язып кына утырмый, теге гадәттә менә хәзер сез язасыз, хәзер сез укыйсыз дип әйтүләр минималь. Чөнки балалар уен формасында да балалар дәрестә безнең бит утыра төрле яшьтә. Мәсәлән, анда 7 яшьтән алып 14, 15, 16 яшькә кадәр балалар. Шуңа күрә һәр балага да бу кызык булырга тиеш бит. Шуңа күрә мин уеннарны да, формаларны, форматларны да яшькә карап ясыйм. Шуны да әйтеп үтәсем килә. Балаларны менә телне өйрәнүгә генә кайтарып калдырга кирәк түгел. Балаларны менә татар, минем татар булуым бу бик мөһим, чөнки мин җәмгыятькә бик күп файда китерәм дигән моментларны да күрсәтергә кирәк. Шуңа күрә без менә регионнар уздырган чараларда гел балалар белән һәм менә яшүсмерләр, минем татарская молодежь да бар, менә алар да барлык татар чараларында гына түгел, менә урыслар международный форматта узган чараларда, конференцияларда да катнаша. Шуңа күрә алар үзләре турында матур иттереп сөйли белә, рекламировать итә белә үзләрен. Менә күргәнегезчә, алар сабан туйларда да катнаша. Мин бу турыда статьяларда яздым, в научных журналах, так как это мое исследование в этой стези, да. Менә балаларны мин ничек менә стимуллаштырам. Балалар килә минем беренче дәресемә. Алар күзләрен акайтып, карап торалар инде, укытучы нәрсә әйтер микән дип. Укытучы әлбәттә татарча сөйләшми, чөнки татарча алар аңламый. Дәресемне әлбәттә мин русча башлап җибәрәм һәм менә мактый башлыйм үз телемне. Ребята, а вы знаете, что согласно ЮНЕСКО в мире есть 14 языков, зная которых можно на 2/3 понимать этот язык и говорить на нем. И вот единственный из всех тюркских языков только татарский дип башлыйм. Представляете, какая на вас ответственность, потому что, зная татарский язык, вас поймут во всех точках мира. Вы можете представить дип башлыйм. Чөнки менә алар аңларга тиеш. Ни өчен алар татар телен өйрәнә? Татар теле бит ул менә урамга чыгып хәзер мин нәрсә эшлим ул татар теле белән менә рус регионында дип әйтүчеләр булачак бит инде. Мин аларга әйтәм, менә сез базарга да барып кайта аласыз. Базарда Азербайҗан, Төркменстан һәм башка төрки халыклар эшли.
Сіз анда менә соннарны ишетеп карагыз, әйтәм. Соннар безнең бер төрле. Телләребезнең бик күп җепләре тоташкан. Төрки телләрнең барлык телләрнең җепләре тоташкан. Тик шуны да әйтеп узасым килә, балалар. Сез телне өйрәнгәндә рус телендә онытмагыз. Рус телендә бит безнең бик күп татар телләре, татар телле сүзләр. Мәсәлән, мин алар белән уеннар уйныйм. Мин махсус үз карточкаларымны булдырдым. Карточкалар төрле матур иллюстрациялар белән ясалган. Һәм карточкалар астында сүзләр язылган. Мәсәлән, штаны, һәм башка күп кенә камыш, анда күп кенә рус сүзләре, татар сүзләре, чикче татар сүзләре һәм менә гарәп телләреннән кергән сүзләрне кулланам. Һәм карточкаларны җәеп куям да, һәрбер баланы китереп әйтәм. Әйтәм, кара әле менә монда бик күп карточкалар. Как ты думаешь, какие слова из них в русский язык попали с татарского языка? Чөнки менә бала эзләнә башлагач, ул шакката. Как? Штаны это не русское слово, это татарское диләр мәсәлән, име? Һәм менә күп кенә менә шундый моментларны балаларга күрсәтү кирәк. Алар аны күрсә, алар аны аңлый башлый. Димәк, минем телем бик шундый бай, рус телендә дә шуның кадәр татар сүзләре булгач, бу минем телем бик кирәкле дип табалар. Шуңа күрә аларга бик кызык менә бу уеннар, хәтта төрле викториналар гына уздырып калмыйбыз. Регионда узган чараларда без «Копни глубже, найди татарский» дигән мәсәлән проект уздырабыз. Һәм менә ул проектка безнең төрле милләт вәкилләре килә. Һәм менә ул уеннарны уйнагач, алар шаккатып китә. Гомумән, алар шундый нигә килә нәтиҗәгә. Оказывается, в русском языке очень много татарских слов. Значит, вот это высказывание «копни любого русского, найдешь татарина» деген высказывание дөрес дип китүчеләр бар, име? Һәм менә тарихи яктан да безнең элемтәбез бар дигәнне күрсәтәсем килә. Чөнки менә безнең мәсәлән Иваново өлкәсендә һәм менә һәрбер шәһәр Иваново янында Ярославль, Кострома һәм башка күп кенә шәһәрләр, Золотое кольцо шәһәрләре безнең татарлар белән бик күп элемтәдә тора. Чөнки татарлар монда күченеп килгән генә халык түгел. Мәсәлән, бик борынгы авыллар бар. Һәрбер шул регионнарда һәм авылларның исемнәре татар телендә. Мәсәлән, Кинешма, ул Киң Шишмә дигән сүздән алынган. Һәм менә анда татарлар, фин-угурлар да торган. Шуңа күрә безнең менә мәсәлән хәзер мәдәни йорт төзелә, шул йортта безнең татарларга багышланган музей да булдырылачак. Шуңа күрә безнең татарлар элемтәдә яшәгәнгә күрә, без экскурсияларга да, бәйрәмнәргә дә бер-беребезгә йөрибез. Мәсәлән, Кострома шәһәрендә бик күп урамнар татарская слобода, татари дигән менә шундый күп урамнар бар. Һәм менә балаларга әйтәм, күрәсезме, сезнең монда күбегезнең борынгы әби-бабайлары яшәгән. Древние захоронения даже есть на арабской вязи, написаны татарские слова. То есть вот настолько нужно углубиться, чтобы заинтересовать ребенка, чтобы ребенок захотел изучать татарский язык. Если давать поверхностную информацию, это не будет интересно. Им нужно давать ту информацию, которая актуальна сейчас. Например, ты изучаешь свой город, а ты найди там, вот, например, что-то связанное с татарами. Мин аларга әйтәм, мәсәлән, минем студентым бар иде Чехиядан. Чехия студенты рус телен өйрәнә минем университетта һәм шунда әйтә. Мин аларга танышканда әйтәм: «Здравствуйте, меня зовут Гульнара Илгизовна, я преподаватель русского языка». И алар минем исем-фамилиямны бик авырдан гына әйтәләр инде. Чөнки алар бит инде кыяфәткә урыска охшаган апайың нишәптер ниндидер исем әйткән дип карап торалар инде. Һәм мин аларга әйтәм: «Я по национальности татарка, мой родной язык татарский, но я хорошо знаю русский» дип башлыйм инде дәресемне. Һәм шунда Чехиядан килгән студент әйтә:
Гульнара Ильгизовна, а вы знаете, у нас в магазинах продается татарский соус. У нас есть даже в музеях отдельные аспекты, изучающие прям по каким-то предметам татарский народ дилер. Һәм менә әгәр дә шит региондагы гына түгел, шит ил студентлары да татарлар белән кызыксына икән, бу бит инде димәк бу безнең кечкенә генә җиңүбез. Шуңа күрә менә үз телебезне матур иттереп, үз телебезне тәмле иттереп бирсәк, башка милләт вәкилләре дә сезнең телне өйрәнергә киләчәк. Чөнки минем группамда мәсәлән менә хәзерге вакытта 25 бала, шуның 4 баласы шипши рус балалары. Бер кыз 6 яшендә миңа килгән иде, әйтәм, нәрсәгә син татар телен өйрәнергә килдең дим. Ул әйтә, а мне очень нравятся песни Элвина Грея. Я хочу понять, о чем эти песни. Гафу итегез. Шуңа күрә менә татар теле һәрбер кешегә ни өчендер кирәк. Шуңа күрә балага да ни өчен сиңа татар теле кирәк дигәнне аңлатырга кирәк. Булай гына бала өйрәнмәячәк татар телен. Менә сине әбиең, бабаең китерде дә, менә мин татар телен өйрәнәм дип килүчеләр юк. Гомумән, аларның стимуллары да бетә. Алар, икенче, өченче дәрескә килмәскә дә мөмкин, чөнки китаптан нәрсә укып утырырга, бу телне белмим дә, аңламыйм да диючеләр бар. Шуңа күрә милли тәрбиягә дә мин өстенлек бирәм, чөнки безнең татарларның гореф-гадәтләре бит ислам дине белән бәйле. Без ислам диненә аерым дәресләрдә уздырабыз, безнең дәресләргә хәзрәтләр дә килә. Безнең татар теле мәктәбе ул менә тел укыту буенча гына түгел, татар телендә театральная студия, татар теле мәктәбендә шулай ук бию түгәрәге дә бар. Татар теле түгәрәгендә федерация көрәшнең дә федерациясе урнашкан. Балалар бар яклап та татар мөхитендә. Шуңа күрә балалар театрларда катнаша, балалар бәйрәм чараларында катнаша, алар менә Иваново шәһәрендә генә түгел, башка өлкәләргә чыгып та үз театрларыбызны куябыз. Һәм бу безнең өчен бик зур җиңү дип уйлыйм, чөнки шит рус регионында татар телен балалар менә рәхәтләнеп өйрәнүләре безнең өчен, менә минем өчен шәхсән бик менә рәхәт моментларның берсе, чөнки балалар шабып килә дәрескә, балаларның күзләре яна. Бу дөрестән дә менә методиканы үзең булдырсаң, үз регионыңа карап, шит регионнарда башка методика кирәк, чөнки татар мөхитендә яшәгән баланың һәм шит регионда яшәгән баланың мөхите төрле. Чөнки монда языковая сфера, именно вот языковой объект, который может поговорить с другим, в принципе, его нет. Монда бит бер кешедә, менә әйдәгез әле, хәзер бүген татарча сөйләшеп алабыз әле дип өйдә көтеп утыручы юк. Шулай ук менә мәктәптә дә барсы да русча гына сөйләшә. Шуңа күрә һәрбер баланы мин әле шулай ук стимуллаштырам. Әгәр дә син яхшы өйрәнсәң татар телен, мин ел саен сәләткә җибәрәм, сәләт лагерьларына һәм милләтем хәзинәләре лагерына, ул идел оешмасы оештыра торган лагерь. Шулай ук менә бик зур проект әзерләнә хәзерге вакытта. Любой язык при изучении должен попадать в ту сферу, где откуда он корнями. Грубо говоря, если ты изучаешь английский язык, ты едешь в Британию классический британский слушать и говорить. Шуңа күрә менә бу проектны мин инде 3 ел дәвамында ясыйм. Хәзерге вакытта менә балалар, өйрәнгән балаларны татар авылларына экскурсия гына түгел, менә татар авылларына китереп, алар телне өйрәнеп, шул менә татар халкы авылда бит инде син белән бер кеше русча сөйләшмәячәк. Димәк синең монда выбор юк, син гомумән татарча гына сөйләшәксең әбиләр, бабайлар белән. Һәм менә монда милли ак калфак оешмасы ярдәмендә менә милли чаралар белән танышып, балалар шунда атна буе яшәп, бу мөхиттә
татар телен өйрәнәчәк. Һәм менә чит регионнар бәлки кушылыр бу проектка, һәм менә бу Татарстанга да плюс булыр дип уйлыйм, чөнки Татарстанда авыллар алга таба барсын өчен, авыллар үзләренең туристик ягын яхшыртсын өчен бу яхшы метод дип уйлыйм, чөнки ел сайын һәрбер регионнан 10-шар, 20-шар, 30-шар бала килеп татар мөхитендә яшәп китәчәк. Чөнки лагерьдә яшәү генә җитми, чөнки лагерьләрдә балалар барыбер татар теленә күчә. Авылларда чипчи татар телендә сөйләшүче гаиләләрдә яшәү. Бу минем уйлавымча бүтән төрле момент булыр, балалар инде татар мөхитен менә авыл менә быт, деревенский быт, именно вот этот быт как раз-таки объединяет, они научатся работать, они научатся говорить только на татарском языке. Шуңа күрә менә әгәр дә методикам белән кызыксансагыз, минем белән элемтәгә чыга аласыз. Мин үземнең методикамны күрсәтә алам. Чөнки методикамда минем татар теле менә грамматик яктан гына өйрәнелми. Татар теле тарих яктан өйрәнелә, фольклор ягыннан. Балалар безнең җырлый белә, татарча матур иттереп, бии белә. Шуңа күрә татар мин матур иттереп татар телендә сөйләшә алмасам да, мин үземне татар итеп хис итәм дип йөрүче балалар белән мин бик горурланам. Чөнки чит регионда яшәүче балаларга бу күпкә авыррак бирелә торган момент Татарстанда яшәүче балаларга караганда. Рәхмәт бик зур. Гөлнара, кемнеңдә тавышы сүндерелмәгән, зинһар сүндереп куйс, Равил. Равил. Дәвам итәбез. Гөлнара, бик зур рәхмәт сиңа. Бик менә мин килешә торган, үзем әйткән кебек фикерләр яңгырады. Аеруча менә бу һәрбер төбәкнең үзенең методикасы дигән, чөнки һәрбер төбәкнең үзенең җәмәгатьчелеге һәм аның үзенең үзгә бер үзенчәлекле бер менталитеты дияргә дә була. Телгә, мәдәнияткә караш һәм аңа мөнәсәбәт төбәкләрдә әлбәттә бик аерыла. Моны Татарстаннан читкә киткән саен ныграк аңлыйсың. Аннары монда безнең Рәхәтнең комментариясында инде бер каты бәхәсләр бара. Ландыш апа, сезгә дә кабаттан сорау бирделәр. Менә сезнең чыгыш узганнан соң Мәскәү институтын искә алдыгыз, андагы студентлар турында хәбәрегез бармы? Мәскәүдә топ үстеләр микән дип. Әгәр җавап бирергә әзер булсагыз, телдән дә яки комментарий белән дә җавап бирә аласыз. Һәм Гөлнараның менә бу соңгы фикере татар мөхитендә татар теле практикасын булдыру идеясы һәм фольклор һәм башка ярдәмче әсбаплар белән татар теле мөхитенә чумдыру, татар телен өйрәтү методикасы ул миңа да бик миндә дә кайта таба. Менә инде комментарийга да язучылар бар, кабат личкага язалар. Бу ханым ут тип. Гөлнара, тагын бер кат бик зур рәхмәт.